Assalamu alaikum muhterem milleteşler. Siz Tataristan Yağa Gasır kanalını qaraysiz. Efirde Tatarlar tapşırığı, studiyada İldar Qiyamov. Studiyamızın bugünkü konağı Tatar Kitabı Yurtu direktörü Aydar Şeyhin. Aydar, hayırlı gün isemiz. Hayırlı günler. Siz bizning tapşırıqda eli birinci mərtəbə, şuna görə üzüqüz turunda biraz məlumat verib ötsəgiz idi. İsmim Aydar, Hamid Aqtanış'tan, men Qarabağ Şulay tanıştıraydım özümni. Aqtanış'ta sərətli balalar üçün gimnaziyada bilim aldım. 2015 yıldan beri Qozanda Federal Üniversitetdə Religiya yönəlişində bilim aldım. Bakalavriatны şunda tamamladım. Hem indi şuluq özümüzün dinlərini öyrənүү kafedrasında İslam teologiyası boyunca magistraturunu da oqub çıxdım. Hem indi hazır vaqtda indetilgənçə kitab yurtunda işləyim. Kitab dünyasında, ilim dünyasında özümni aşıra tırışam. Tatar interneti məsələsi oluşaqdı keng məsələ. Mənə bu işə sizin qarashığınız neçik? Mən indi işitəm, həm ağlayım, özümdəki 20-ci əsr kişisi olaraq bugünkü gündə tatarca kontentni köbrək gətirərgə kerak deyirlər. Şol yönəlişdə işləyirsizmi? Әйе, bu məsələni indi anlayırlar. Bundan 10 yıl элек әле безнең хөкүмәт дәрәҗәсендә, дәүләт советы дәрәҗәсендә мәсәлән, Tatar internetының проблемалары бары турында беркем белмейді, аңламыйлар иде. Хәзер инде моны аңлыйлар, чөнки интернет соңгы 10 ел эчендә киреп бетте тулсын, чәй басып алды. Безнең хәзер бөтен җитәкчеләр дә анда эштәләр. Һәм инде шунда контент мәсьәләсе бик җитди, чөнки яшьләрнең, балаларның дөньяга карашы китап аша түгел, мәктәп аша түгел, гаилә аша түгел, интернетта куллан күргән контент аша формалаша. Һәм әгәр дә без анда үзебезнең урынны билгеләмәсәк, үзебезнең эштәлекне бәйтегендә менә җиткермәсәк, без югалабыз. Милләт югала, тел югала дигән бер монда тагын да кискенрәк дәрәҗәгә җитә. Һәм инде соңгы елларда шуннан да татар интернетында контент актив рәвештә формалаштырыла, тудырыла, әмма ул бит көрәшергә мәҗбүр инглиз телле контент белән, рус телле контент белән. Шуңа без барыбер җиңеләбез бу очракта. Әмма тырыша кирәк, чөнки интернетка кергән әйбер югалмый беркайда. Ул анда мәңге кала. Һәм инде без шул рәвештә һичшә үзебезнең цифрлы изебезне калдыра алабыз. Гыйлем проекты бүгенге көндә ничегрәк эшли? Менә гыйлем проекты нәкъ шул юнәлештә эшли, цифрлы изне калдыру юнәлешендә, чөнки гыйлем проекты ул татар телендә фән турында сөйли торган, татар телендә фән турында сөйли торган проект булар формалаштырылган иде. Аның сайты бар, шелтәрләрдә сәхифәләре бар. Һәм без әлеге эшне кирәк дәвам итәбез, инде мәкаләләр ясыйбыз, тәрҗемә итәбез. Аларны укучылар аз барган мөмкин, күп булырга мөмкин, әмма иң мөһиме алар кирип калсын интернетка һәм аннан югалмасын. Менә шул юнәлештә эшне дәвам итәбез. Һәм инде безнең бар офлайндагы чаралар, беренче чиратта Хәлбуки исемле лекторий, анда Казандагы яшь галимнәр, студентлар, аспирантлар фән турында үзләренең юнәлешләре турында татарча кыскача лекциялар сөйлиләр. Моңа охшаш проект булган 100 ел элек Казанда Тукайлар заманында шундый Гавам Дарулфан исемле проект, анда шулай лекциялар сөйләгән татар телендә. Һәм инде без менә шул юнәлештә дәвам итәбез. Татар университеты заманда үзенә күрә бер дәрәҗәдә, һәм инде гомумән менә яшь галимнәр, татар галимнәре, химик булсалар да, физик булсалар да, филолог булсалар да, алар татар телендә лекция сөйли аларга тиеш. Без аларга тел ачырга мөмкинлек бирәбез. Андый кешеләр табыламы, бармы? Ни гаҗәп менә алар бар әлегә. Беренче чиратта кайчан татарча укыган кешеләр, татар телендә мәктәптә укыган кешеләр, ләкин менә хәзер мәктәпне тәмамлаган буында инде андыйлар булмастыр дип куркам. Азрак булса. Менә бу гыйлем проектын сез үзегез башлап җибәргән идегез. Менә аңа кирип китү ничегрәк булды? Шул вакыйганы искә алыйк әле, шул чорлы. Гыйлем проекты моннан 7 ел элек Актанышта безнең гимназия каршындагы Бүләк дигән лагерь бар, җәйге алан бар. Шунда барга килгән иде. Аны мин һәм минем укытучым Ленар Хусейнов уйлап чыгардык. Безгә кызык иде безнең гимназиядә укучыларның булган идеяларын, проектларын күрсәтү беренчедән, икенчедән миңа кызык иде үземә фәнне татарча күрсәтү, күрү гомумән ничек була икән ул дип үземә сорау биргән иде бу чакта. Һәм шуннан килеп чыкты безнең башта кичкенәрәк бер сайт, аннан соң инде ул мин Казанга килгәч үсте, безнең команда киңәйде. Шул рәвешле без гыйлемне шулай оештырып чыгара алдык. Анда инде төрле кешеләр эшләгән инде шушы 7 ел эчендә. Безнең команда булган волонтерлар, энтузиастлар хәзер төрле җирләрдә эшләр үзләре, там журналистлар булып та эшләр, фән дөньясында эшләр. Ул безнең бик шундый кызык команда иде. Татар китабы йортының хәзерге концепциясе ул нидән гыйбарәт? Нинди юнәлештә эшлисез? Татар китабы йорты асылда моннан 2 ел элек ачылган вакыттагы концепциясеннән ишеткә китмәде. Ул чыннан да безнең әдәбият тарихы турында сөйли беренчедән. Аның йөрәге бар, Шәриф Камалның мемориаль фатиры. Без Шәриф Камалның фатирын саклау белән шөгыльләнәбез. Без аның иҗатын һәм тормыш юлын өйрәнү һәм тагын яңалыкларны ачыклау белән шөгыльләнәбез. Ул безнең фәнни функциябездә булып тора. Әлбәттә без китаптан
турында сөйлибез, һәм безнең китап кибете бар, типографиябыз бар, балалар бүлмәсе бар. Үзенә күрә бер шундый мәдәни үзәктә булырга тырышабыз. Безгә куелган бер йөкләмә инде ул. Һәм безнең башкалабыз, музей буларак без әлбәттә башкалабыз кунакларына сөйлибез татар әдәбияты турында. Читтән килгән кешегә татарның әдәбияты барлыгы һәм әдәбиятның 1000 еллык тарихка ия булуы ул әлбәттә бик зур кызыксыну уята. Бер ара бәхәсләр куерып алган иде менә журналистика дөньясында, матбугатта, электрон мәгълүмат чараларында Марсель Әбей Әхмәтҗановның күренекле археограф галимебезнең концепциясе тәкъдим ителгән иде. Вакыйф Нуриевның гына каршы инде. Миңа банкы бик ошаган иде. Чөнки ул булай дип әйтә, менә китап булгач, анда әдәбият тарихы һәм китапчылык, китап эше, кулъязмалар бөтенесе керергә тиеш дип. Анда менә хәтта материаллардан башлап, кара ясау технологиясе һәм башка. Ну, бик ошады инде үземә шул тарих белән кызыксынганга. Менә шул юнәлештә борылырга ният кылмыйсызмы? Әллә бу сезнең караш белән туры килмиме? Безнең мәсәлән музейның төп экспозициясе ул татар китабы цифрдан, пергаменттан цифрага дип атала. Һәм анда чыннан да безнең кулъязмалар китерелгән, күрсәтелгән. Кулъязмалар ничек эшләнгән, әлбәттә анда безнең кәгазьнең шул үрнәкләре юк, әмма безнең шул ук кара савытлары, каралар ясалган, махсус касәләр савытлар күрсәтелгән, каләмнәр күрсәтелгән. Анда менә ул технология Болгар чорны алып, хәзерге заманга хәтле ул дәвам итә. Вакытчыкта безнең менә соңгы мәсәлән анда иң зур экспонатларның берсе ул 92 елда ясалган тигел станогы, тигелле пресс мәсәлән. Һәм менә димәк гади караларны алып, безнең соңгы технологиялар хәтле ул безнең күрсәтелә. Язу машиналары да асылда ул концепция безнең күренә ул. Бездә киресенчә нәкъ менә әдәбиятның тарихын күрсәтү азрак. Аның ни өчен шулай эшләгәннәр? Ачылган вакытта чыннан да бу хакта күп бәхәсләр булган. Мин инде монда соңрак килсәм дә бу бәхәсләр хакында беләм. Безнең әдәбият тарихын безнең музейдагы бер залга яки ике залга сыйдырып бетереп булмый. Чыннан да. Алай итеп калдырсаң, ул киресенчә безнең әдәбияттан көлү дә булыр иде. Бик шундый тар әдәбият, шуңа күрә безнең менә шу экспозиция заллары күбрәк китапчылык тарихына. Ләкин без әлбәттә экскурсия программаларында китапчылык тарихы аша әдәбиятыбызны күрсәтергә тырышабыз. Менә бу функцияларны берләштерә тырышабыз. Чөнки әлегә безнең Казаныбызда әдәбиятыбызның бай тарихын тулысынча яктыртырдай музей юк. Безнең музей 50нче елда менә бу милли музейның ул вакытта әле туган якны өйрәнү музейының әдәби бүлеге буларак оеша. Ләкин без әле һаман да менә бөтен шушы чыннан да күлтәгеннәрдән килгән язма мирасын, кыдгы бүлекләрдән килгән язма мирасын тулысынча яктыртып бетердәй музей ача алмыйбыз. Ә инде кулъязмалар мәсьәләсе ул аерым мәсьәлә. Менә хәзер сүз бара кулъязмаларны өйрәнү үзәге оештыру турында. Миңа калса, аларда да шундый күргәзмә дә ясау функциясе булса, алар дөресрәк яши аларлар. Чөнки нәкъ менә милли музейның фондларында кулъязмалар ул кадәр күп түгел. Ә без бит әлбәттә тегел башка фондлардагы экспонатлар белән эшли алмыйбыз. Үзебезнең фондларны күпенчә ташырга тиешбез. Шуңа күрә без инде монда пришма белән, икенче ишма белән кисешмичә үз кыйлапыбызны табып эшләргә тырышабыз. Әлбәттә шулай. Менә әйттегез, китап йорты ул мәдәни үзәк функциясендә башкара дип, кешеләр күп киләме? Кызыксынучылар бармы? Сезонга карап әлбәттә, чөнки безнең аудиторияның берле шул мәсәлән студентлар һәм мәктәп укучылары, аларның менә графиклары аңлашыла инде. Менә хәзерге җәйге чорда балалар, студентлар аудиториясе бөтенләй юк мәсәлән. Әмма безнең туристлар Аллага шөкер киләләр һәм без туристлар белән мондый вакытта актив рәвештә эшләргә тырышабыз. Булай безнең китап йортының үзенең шундый аудиториясе бар, менә нәкъ менә бездә генә үзенә кирәкле әйберен таба шагын аңлаган кешеләр бар. Һәм алар менә көтмәгәндә килеп чыгалар, көтмәгәндә без алар белән күрешәбез, кисешәбез безнең музейбызда һәм алар музейга кергәч ярты сәгатькә вакытка кермиләр, сәгатьләр буе без белән утыралар, алашалар, чөнки күп нәрсәнең бездә сакланган аңлыйлар һәм без шул аудитория булуына бик тә бәхетлебез. Аның аурасы да бит бик яхшы йогынты, энергетикасы, китаплы җир, ул догалы җир дигән шикелле, анда ничектер рәхәт. Чыннан да һәм бездә бит барбер безнең бина тарихында төрле чорлар булган, төрле кешеләр яшәгән, әмма Шәриф абый яшәгән фатир ул әдәби
урын, әдәби мөхиткә ия булган урын, һәм анда бит 20-30 елларда безнең бөтен менә иҗатчыларыбыз ул фатирда кунакта булган. Анда Сәйдәшнең эзләре саклана, Тинчуринның эзләре саклана. Без шундый шунлыкта әдәбият тарихы өчен изге урында анда эшлибез. Әлбәттә, ул бүлмәгә кергән саен шул чорга кайтып килгәндәй буласың. Без менә бер адым 21 гасырда, икенче адым 20 гасырда яшибез. Жөннән дә бик кызык. Инде тулаем китап язмышына килгән вакытта нәрсәләр уйлыйсыз? Без бит инде хәзер елларга лаф урырга яратабыз, бит инде китапны укымыйлар, инде дибез, чәч йолкабыз, әллә нәрсәләр эшлибез. Кызыксынучысы барыбер бардыр инде аның. Әлбәттә бар. Безнең статистика төгәл итеп булмый, әлбәттә, әмма мәсәлән, безнең бит китап кибете бар, һәм без китап кибетеннән карап әйтә алабыз, китаплар алынамы, юкмы икәнлеген. Китаплар алына, китапларны укыйлар. Бездә рус телендә китаплар азрак, димәк, без татар телендә китапларны сөйли алабыз, татарча китапларны алалар, укыйлар, эзлиләр. Хәтта бездә китаплар җитми, без җибәрәбез аларны башка кибетләргә. Менә ул күрсәтә инде китапны укучылар бар икәнлеген. Әлбәттә, масштаблар бөтенләй башка төрле. Без менә программада сөйлибез 20 гасырда Татарстан мәшәһидән чыгарган китаплар ни тираж белән чыкканлыгын һәм бүгенге тираждан чагыштырабыз. Әлбәттә, бөтенләй башка ситуация. Әмма лафырга була, зарланырга була, әмма зарлануларыбызга карап кына эшне тотырга ярамый һич кенә дә. Контент калырга тиеш бездән соң. Юкка чыгарылмаслык контент. Һәм инде әгәр дә без кызыклы китапларны күбрәк язсак, һәм аңа инде кызыксыну уятып торсак, яңа алымнар белән монда укучылар артыр. Монда тагын шуны исәптә торырга кирәк. Без үзебезнең үзебезгә мөһим булган кыйммәтләрне, идеяларны халыкка мәҗбүри тагыра тырышып карый алабыз. Ул бер алым. Икенче алым, без халыкның ихтияҗларын күзәтә алабыз, истәтә алабыз. Беренче алымны башкарганда без шуны истәтә торырга тиешбез. Халыкка хәзер мәҗбүри тагыр өчен бик көчле медиа ресурсларга ия булырга кирәк. Без әлбәттә теге килеп менә укып әйтә алмыйбыз. Әмма без реклама аша, сизелми торган реклама аша теге яки бу китапка, идеяга мәхәббәт уята алабыз. Әмма аның өчен кирәк гаҗәеп зур медиа ресурслар. Безнең милләттә андый ресурслар юк, чөнки безнең конкурентлар китап белән бергә конкурентлар ул YouTube'та булган бихисап башка төрле материаллар. Ул шул сериаллар, ул шул футбол, кешене мәҗбүр итеп булмый болай гына. Димәк, без шиктән тыш шундый зур тырышлык итәргә тиешбез. Һәм әлбәттә безнең язучыларга миңа калса Зифа Кадырова сыман стильдә дә иҗат итәргә туры киләчәктер, әгәр дә әдәбиятны яки бу формасына теләсәләр. Әлбәттә, бу яхшы күренеш түгел, әдәбият гел шундый гадирәк жанрга төшәргә тиеш түгел, әмма башка чара булмаска мөмкин. Шул вакытта безгә әдәбиятта интеллектуальлекне дә югалтырга ярамый. Сыйфатлы, затлы әдәбиятта булырга тиеш, һәм аны иҗат итә алучылар да булырга тиеш. Ә инде хәзер мәктәпләрдә татар теле дәресләре кыскартылгач һәм татар телендә укыту да бик кыскартылгач, яхшы сыйфатлы проза һәм шигърият иҗат итә алучылар. Менә хәзер мәктәптә укыган балалар буынында миңа калса булмаячак. Менә бу иң аянычлы һәм кызганычлы. Айдар, менә сез, минем белүемчә, яшьләр арасында бик популяр кеше, чөнки сез Гарри Поттерны тәрҗемә иткән кеше татар теленә. Бүгенге көндә тәрҗемә үзенең актуальлеген җуймадымы әдәбият какаратта? Әлбәттә, ул татар телендә тәрҗемә әдәбият ул кадәр актуаль да түгелдер, чөнки инде китапларны инглизчә дә укый алучылар хәзер күбәяләр. Русчасын уку бик җиңел, татарча тәрҗемә ителми дә өстәвенә. Әмма тәрҗемә әдәбият кирәк миңа калса, чөнки ул тәрҗемә безнең әдәбиятны һәрвакыт үзенә бер байытучы булган. Элекке заманнардан алып, асылда безнең борынгы әдәбиятта да ул вакытта әлбәттә тәрҗемәне буларга карамаганнар, назира жанры буларга караганнар, әмма ул борынгы әдәбиятыбызның да бер өлеше тәрҗемәләр. Тукайда тәрҗемәләр белән укыган һәм безнең дә Тукайның дәрбәнең кайбер шигырьләре, без аларның үз шигырьләре, кайбер шигырьләре шуның да тәрҗемәләр булган. Бу безнең әдәбиятның бер өлеше, бер традициясе. Һәм аны хәзер дәвам итәргә кирәк, чөнки тәрҗемәләр өчен дә безнең әдәбиятыбыз эчтәлек ягыннан байый ала. Инде яңа формаларны үзенә кабул итә ала. Чөнки әйткәнчә без бит безнең конкурентлар көчле. Менә шул Джон Роулинг бар һәм безнең авторларыбыз бар. Балага ничек аңлатасың, менә Роулингны укыма, моны укы дип. Син аңлата алмыйсың, син аңа
Роулинг белән чагыштырырлык авторына китап күрсәтә аласың. Димәк, без үстәргә тиешбез әдәбиятның шул дәрәҗәгә, ул шундый бер ихтияҗ килеп чыга. Һәм шул нисбәттән чыгып, әлбәттә, тәрҗемә әдәбияты кирәк һәр җәмгыятьтә. Башка мәсьәлә, әлбәттә, ул хәзер башкарылмый, бик сирәк әсәр генә тәрҗемә итә татар теленә. Монда әле безнең башка бер глобаль проблема бар. Безнең әдәбиятыбыз тәрҗемә итә тиеш башка телләргә. Ансы хакында инде быел менә ниһаять инде зур дәрәҗәдә яшәп башладылар. Инде РКЛ Зейдулланың планнары барып чыкса, әлбәттә, язучылар берлеге базасында тәрҗемә үзәге барга килсә, бәлки бу эш кузгалып китәр. Чөнки монда бит әле тагын шундый ягы булырга мөмкин. Безнең тәрҗемә ителгән әдәбиятыбыз башка телләрдә популяр булса, шуның популярлыгыннан чыгып, безнең үз халкыбыз әсәрләрне укый башларга мөмкин хәтта. Шунда кире юл барга мөмкин. Әлбәттә. Чыннан да бу инде безнең үзебезнең асыл әдәбиятыбызны дөнья аренасында таныту дигән сүз бу. Бик күптәнге максат, ләкин аңа барып җитеп булмый кебек әкрен барабыз. Чөнки безгә шунда глобаль дәрәҗәдә фикерләү җитми. Глобаль дәрәҗәдә фикерләү, глобаль институтлар белән эшләү, инглиз теленә тәрҗемә итү өчен эшләргә кирәк инглизләр белән. Безнең инглизләр белән эшли торган миңа калса берничә генә кеше бар. Берсе Ленар Шаих. Ленар Шаих үзенең шигырьләрен инглизчәгә тәрҗемә иттерде, французчага тәрҗемә иттерде. Әлбәттә, аларны миллионлаган инглиз кешесе укымый, әмма шуның аша, шундый гади адымнар аша без күбрәк популяррак китаплар чыгара алачакбыз киләчәктә. Менә шулай итеп эшләргә кирәк шунда. Ул зур һәм авыр хезмәт. Безнең төрле илләрдә булган вәкиллекләребез дә бу өлкәдә бер кешегә тиештер. Икътисади гына түгел, мәдәни функцияны башкарырга тиешләрдер. Әмма моны башкарырга кирәк безгә һәр җәмгыятьтә. Шунда шактый кызыклы идея. Менә соңгы вакытларда әнә шул китап укымыйлар дидек бит әле. Китапны укымасаң бит тыңларга мөмкин. Машинада барганда мәсәлән. Шуңа күрә аудио китаплар бик модада дип әйтим инде. Китап нәшрияты моны белеп алды, алар бик матур проектларда башлап җибәрделәр. Менә сезнең китап йортында аларны шушындый бер юнәлеш итеп, кирип китап тыңлый торган бүлмәләр итеп эшләргә мөмкин микән? Безнең бу хакта хыялларыбыз бар. Мин үзем аудио китаплар бик тыңламый идем элек. Менә соңгы елда гына аудио форматка күчә башладым. Подкастлар һәм аудио китаплар тыңлауга һәм әлбәттә ул кирәк. Безнең экспозицияларга аудио китаплардан тыш менә төрле чордагы әдәбиятыбызның үрнәкләрен аудио китаплар рәвешендә дә күрсәтергә телибез. Әлегә безнең музейның техник мөмкинлекләре җитеп бетми. Бу шулай ук бер әле актуаль мәсьәлә. Хәзерге заман музейлары техник рәсемдә булган барлык яңалыкларны үзләштереп барырга тиеш. Менә без әле сакына соңарабыз бу өлкәдә, әмма ниятебез бар һәм инде барып чыгар дигән ният ышанычта калыйк. Айдар, менә сез теолог, ислам дине белгече. Исламның кайсы юнәлешләре белән кызыксынасыз? Кайсы сезгә якынрак? Бу гомумән бик кызык сорау. Мин ислам теологиясе юнәлешендә магистратураны тәмамладым, әмма минем магистр диссертациясе багышланган иде сунни исламны, сунничелекне католик дине белән чагыштыруга. Һәм асылда минем күбрәк менә фәнни кызыксынуларым католиклар белән бәйле. Һәм әлбәттә чагыштырма теология, католик теологиясенең аерым элементларын ислам теологиясе белән чагыштырып карау. Бу үзенә күрә бер перспектив юнәлеш, һәм миңа шәхсән бик якын һәм кызык булган юнәлеш. Мин күбрәк хәтта безнең башка диннәр белән кызыксынам. Менә аларда охшаш моментлар бармы? Нәрсәләрдер әйтә аласызмы? Әлбәттә, охшаш моментлар күп. Гомумән, мәсәлән, кайчак Рим папаларының вәгазьләрен ачып карасак, һәм анда кайбер фразаларны ачып калдырсак, аларны чагыштырсак, безнең мөфтиләрнең вәгазьләре белән аерманы табу бик авыр була кайчак. Чөнки этика безнең уртак Ибрахим диннәренә әйтәгәндә, безнең иудаизмда, христианлыкта һәм исламда этика безнең бары уртак. Һәм инде проблематика менә без бер җәмгыятьтә яшибез һәм асылда католиклар да, мөселманнар да уртак проблема белән очрашалар. Инде менә үзем мәсәлән чагыштырып карадым католикларда һәм мөселманнарда булган гомуми коткарылыш тәгълиматларын. Менә безнең Муса Бигиевның кайбер идеялары католикларда кайтаваз тапканнар 20 гасыр дәвамында. Бу бик кызык күзәтү миңа калса. Менә бу хезмәтләрне татарча бастырып чыгару, татар укучысы хозурына җиткерү турында уйлаганыгыз юкмы? Ничектер менә?
бастырып дип әйтим. Үземнең кызыксынуларны, үземнең шундый фәнни хезмәт дисәң, бик зур сүз булыр, әмма шул кызыксынуларын мин тырышам безнең менә гыйлемнең лекторияларында җиткерергә. Матбугатта да мәкаләләр бастырган булды, әмма тарих укучысына ул кадәр үк актуаль темада түгелләр. Ләкин менә хәзерге вакытта без дөнья тарих эшләре форумы белән аларның Ачык университет исемле проекты кысаларында диннәр тарихына багышланган курс әзерләргә уйлыйбыз. Менә шундый формада аны тарчадан кырта кирәк әлбәттә. Гомумән минем үземнең шундый шәхси шундый принцибым, миңа кызык булган әйбер татар телендә яңарырга тиеш. Шуңа Гарри Поттер тәрҗемә итү дә шуннан килеп чыкты, фәнне татарча күрсәтү дә шуннан килеп чыкты. Һәм инде әле мин хәзерге вакытта кайбер фәлсәфи текстларны, борынгы грек фәлсәфәчеләренең кайбер текстларын тәрҗемә итү белән мавыгам. Ул нишана мавыгу, ул теге системалы эш түгел. Шуннан чыгып, әлбәттә, католиклар турында булган кайбер мәгълүмат татарча яңарырга тиештер. Ләкин безнең әле глобаль проблем мәсьәләләр бар. Шул ук безнең мәсәлән Муса Бигиевның да, хәтта Мәрҗәниләрнең дә текстлары татар телендә күп түгел. Алар ни кызганыч теге гарәпчәдә тәрҗемә ителмәгән, татар теленә русча тәрҗемә ителә, татарча тәрҗемә ителми. Безнең әле менә бу ислам динен өйрәнү фәнне, теология фәнне шушы бурычларында үтәргә тиеш. Айдар, менә әйтеп уздыгыз, әле бу эш системалары эштә түгел дип, ләкин менә суканы тирәнрәк батырып, фәнни юнәлештә эшләргә ниятегез бармы? Менә бу карашларыгызны, ачышларыгызны. Әйе, хыялым бар. Менә ул минем латин теле белән мавыгуым да шуңа бәйле. Минем, мәсәлән, Гай Юлий Цезарьны тәрҗемә итәсе татар теленә, Галсуор турында язмаларын. Һәм инде менә аспирантурада ниятем шулай ук чагыштырмача теология юнәлешендә эшләнеп алып барырга. Шуннан да безнең дөнья күләм диннәр тарихына, аларның теологиясына татарларның барыбер үзәк күрә бер карашы формалаша, чөнки бездә ислам дине дә һәм без христианнар белән бергә яшәгәч, аларның да күз аллавын барыбер азмы үзгә сеңдерәбез һәм шуннан чыгып дөнья диннәренә карау, ул фәнни яктан бик кызыклы нәтиҗәләргә китәргә мөмкин. Мин бу эшчәнлекне дәвам итәргә ниятлим. Һәм инде әлбәттә тәрҗемәләр юнәлешендә дә планнарым зур. Гарри Поттердан тыш әле шул фәлсәфи текстларны әйткәнчә Марк Аврелийны һәм Цезарьны тәрҗемә итәргә хыялланам. Ул гомерлек план, кайчан чынга ашачагы билгесез, әмма инде эшләргә кирәк. Иншалла, насип булсын. Тагын бер сорау. Менә Тәлгать хәзрәт Таҗетдин, безнең мөфтиебез, тәкъдим иткән иде мәктәптә менә шушы диннәр курсын укытырга дип. Ул инде күптән бара торган мәсьәлә бит инде, сорау әйме. Менә сез ничек дип уйлыйсыз? Менә ул бик катлаулы, четерекле мәсьәлә бит. Балалар төрле конфессия, төрле диндәге кешеләр. Ниндидер бер уртак фикергә килергә мөмкин ул юнәлештә. Хәзер кабул ителгән, Татарстан кабул ителгән модель 4-5 сыйныфларда дөнья күләм дини мәдәниятләр тарихын бирү миңа калса иң отышлы варианттыр. Чөнки Һәрберсе белән танышып чыгу җиңелчәгән дәрәҗәдә ул сыйныфларда ул әлбәттә кабул ителә күбрәк әкият дәрәҗәсендә, миф дәрәҗәсендә, аның шул ягы да бар әлбәттә. Монда бу рамкин тагын бер отышлы вариант 10-нчы сыйныфта диннәр тарихы белән җитдилек таныштыру. Атнага бер дәресме яки ул ярты елга кергән мөмкин ул курс, бәлки формада эшләргә кирәктер. Әлбәттә монда укытучыларны дөрес итеп әзерләү мәсьәләсе бар. Чөнки тарих укытучыларына, җәмгыять белән укытучыларына аны йөклиләр. Бу дөрес. Икенче яктан руханиларга да йөкләргә мөмкиннәр. Бу да дөрес булырга мөмкин, әмма иң мөһиме экспертлар булырга тиеш. Монда экспертлар, белгечләр булырга тиеш. Анда экспертларны әлегә менә мин укыган кафедрасыман кафедралар гына әзерли ала миңа калса дөнья күләм диннәр тарихын дөньяви күзлектән һәм безнең менә башында төшенчә религиозный безопасность дигән дини иминлек менә шул күзлектән дөрес итеп аңлата алучылар кирәк әлбәттә. Чыннан да бу шактый зур мәсьәлә, катлаулы проблема. Шуңа күрә сезгә исәнлек, уңышлар телибез. Фәнни ачышларыгыз мул булсын һәм сездән зур галим чыгуын көтеп калабыз алда көннәрдә. Амин, рәхмәт, иншаллах шулай булсын. Һәм тапшыруларыбызда да очрашырбыз. Иншаллах. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Татар китабы йорты директоры, өметле яшь галим Айдар Шәйхин булды. Аның белән саубуллашабыз. Тапшыруыбыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк, татарлар икәнебезне истә тотып яшик.